Assalamu alaikum, muhterem millettaşlar. Siz Tatarlar tapşırın qarıysız. Biz her gün sayın diyerlik sizden iktibarınızda halkımız tırmışındağı fayber mühim vaqiqalarını təqdim etəbiz. Səyahətlər qıldırabız. Bugün bizden programıda. Musa Jəlil isimindəki istəlik muzey kompleksına 5 yıl. Qazanın yılğa aryağı istəmə bilim bir uzəgində Saban toyu. Түрлі милет балалары мында бұ бейрәміні бік зорығып күтіп ала, шынки бұ шын дұсылық бейрәмі. Екатеринбургның Илдыз ансамблі ижады сезонын түгәлләді. Біз мында танышабыз көп кішілер білі, көп артистлар білі. Алар білі аралашып, енді татар тіліне үйріне біз, хәм үйрәте біз деп әйтерге керек. Балташ районындағы Бақи Зәддиновның нәсіл дауамшылары. Әнеләнің бәйрәмендә бізнің үйдә бір ғадәт шәй табына әзірлейбіз, әтті білән бүгәләп. Тарихи кадр сәхифәсендә Исмағил Мүштәри. Оренбургның Мұстафа ауылындағы Мұса Жәлел есімдәге истәлік музей комплексына 5 жыл толды. Бұл заманша таш бина үлкә губернаторы Юрий Берик білән Татарстан президенті Рустам Минхановның 2013 жылда тұрмышқа ұшқан ұртақ проектлары. Татарстан Милли музей қызметкерлері кіші білән әзірленген затны музейні бұл уақыт ішінде Россияның түрлі пішмақларынан келген 15 мыңнан артық кіші қора білгірді. Көптен төгіл шағырының туған ауылындағы музей тағын бір экспонат білән тулыландырылды. Екі танылған нәсілінің жіплері турында музейден репортаж. Мұса Жәлелінің тұрмышы 3D форматында. Герой шағының язмышын Мұстафа ауылында видео тасмалар, мемориал бөлмедегі заманша музей жиһазлары білен толландырылған, яңа технологиялар ярдәмінде екі тілде көрсетілген мәбит дәфтерлері айрықша қызықсыну ұята. Музей ашылғаннан берлі экскурсиялар өткәрудә үстінлік татар тіліне берілсә дә, сөйлеу екі тілде қаралған. Оренбургта туризм белән шөгыльләнүче Венера Ғабайдуллина бірінші маршруты итеп Мұстафа ауылын сайлай. Башқаларға да Жәлелнең туған ягын күрсәтергә теләүче кыз монда бірінші тапқыр студент чагында килә. Настроен на то, чтобы дети наши все-таки развивали свой патриотизм. В первую очередь, да, не забывали, что у нас есть музей. 1978 елда Мұстафа мәктәбінде үшлерге келген Нәфиса Ғабайдуллинның тұрмышы шағыр Мұса Жәлелінің ижаты һәм аның турындағы ізләнулер білән бәйлі. 1991 елдан музей халық есімін ерте башлағаш, ол мүдері вазифасын өте башлай. Һәм бүгінгі күнге қадар бұл үшін яратып башқара. Әйе шағырының тұрмышын иренушілер, ізләнулер алып барушылар қазіргі күнде де юқ түгіл. Сыңғы елларда музейда Жәлел білән туған жіпләрі бәйләнген кішілер де бола. Соңғы тапқыр мені Қазақстанда яшап, Башқұртстанда яшап, қазақ халқы білән өзәрінің тұрмышылары бәйләнген мені бір ғайда болып кетті. Әнесінің мені шошы Мұса Жәлел білән туған болғандығы, Мұса Жәлелге әнесінің ұшағандығы тұрында да ұшылай айтып, бек дұлқынланып сөйледі. Музей қызматкәрі Мұса Жәлелінің екі яқтан, әнесі һәм әтесі яғыннан да ұқымышлы нәсіл болуларын тағын бір қатыраслады. Біздің енді Шарлық районы, өзі біздің Мұстафа ауылы, Күрші Татар ауылларында Мұса Жәлел ғайласы әтесі яғыннан, әнесі яғыннан туғандық болған кішілерінді біз біз, олар білеміз, оралашып яшейбіз. Міне шундай ғайларының бірсі, Олымбек Құфлар ғайласы біздің музейде болып кетті. Олар әнелерінің жазған шығырларын біздің музейге бөлек етіп кеттілер. Осы апа біздің ауылда туып өсіп, Яңа Мұса ауылына тұрмышқа шығып, шында ғұмыр еткен опа еді енді ол. Ол біздің музейде де бола тұрған еді, оның істеліктері, оның сөйлегендері, видеозаписьтері бізде сақталған. Енді міне оның шушы соңғы жылдарда жазып қалдырған шығырларын біздің музейге балалары бөлек етіп кеттілер. Міне бұл шығыр жазу Мұса Жәлел нәсілінде міне бұл әтесі жағынан да әнесі жағынан да болған туғандар арасында көріне. Жәлел музейі болса да қызметкерлер тіпетіні үйрену тарихы білен де шұғылданады. Шоңа да экспонаттар орту жағында. Біздің ауыл тарихына қараған материалдар жыл сайын бір 10-15 предметке ябылмаса бірер экспонатқа орта бара. Бұл енді біздің үшін бір қуаныш, шынки ауыл тарихы ол ауыл тарихын біз үйрене біз екен шулай ұқ. Зәлеловлар ғайласының тарихында үйрену деген сөз бетінді ол. Ол мына шушы кішкене ғана ауылда
кишилердин туугандык жиплерин үйрөнүү бул биздин ушу жылдар дабирде давам этет. Шетелкада жашоочулар менен да тыгыз илимтеде туралар. Мына айтырга керек, Мөскөв татар автономиясынын раиси Фарид Муктасаров менен биз да илимтеде турабыз. Ул биздин музейде бек эч кунак, һәм мына соңго анын бүлеги бизге биздин музейге алып келип тапшырган бул Муса Жәлилдин бюсты, бу скульптор Злотинин шейинде, хәзер ул биздин музейде орун алды. Биз аңа бик зур рахмәтлебез. Шулай ук Мәскәү татар мәктәбенин татар теле укытылган мәктәп белән дә турабыз. Алар бездә кунакта да булып киттләр балалар белән. Музейга килүчеләр саны арта бара, яңа төбәкләр истәле. Әлеге ел башыннан музейда 1500-дан артык кеше булып өлгерә. Җәй айларында килүчеләрнең саны 3000-дән дә арта. Бу тыз күленә ял итәргә килүчеләр белән дә аңлатыла. Южно-Сахалинск, Владивосток, Краснодар яклары, Урта Азия республикаларыннан киләләр. Менә бу Урта Азия республикаларыннан килүчеләр, алар инде шушы үзебезнең Россияда туып, үсеп, кайбер елларны Урта Азияга күчеп киткән кешеләр, менә алар аларның балалары үзләренең туганлык җирләрен, үзләренең тамырларын эзләп килүчеләр күбрәк килә. Шулай музейга. Шуннан инде Мәскәү, Санкт-Петербург, Саратов өлкәләре, Пенза, Киров, Ульяновск өлкәләре, менә бу өлкәләрдән бездә ел саен музейга килүчеләр була. Күптән түгел музейда кеше ватан мәдәнияте кысаларында үткән киңәшмәдә Идел һәм Урал буе федераль округларыннан килгән вәкилләр дә булып китте. Анда Россиянең мәдәният министрлыгыннан, туризм департаментыннан җитәкчеләр, Дәүләт Думасы депутатлары катнашты. Әлеге күренеш яңа технологияларның кертелүе белән дә аңлатыла. Алай гына да түгел. Әлеге нәсел туганнарының моңа кадәр билгеле булмаган кабер ташларын табуга ирешәләр. Шулай итеп, Муса Жәлил исемендәге истәлек музей комплексында экспонатлар орту ягында. Оренбург өлкәсенең Мустафа авылыннан Фирүзә Абсаләмова, татарлар. Казан шәһәренең елга аръягы балаларга өстәмә белем бирү үзәгенең тарихы 80-нче елларга килеп тоташа. Төгәлләргә әйтсәк, ул үз эшен 1988-нче елда башлап җибәрә. Казанның Киров һәм Мәскәү районнарында яшәүче малайлар һәм кызлар буш вакытларын файдалы үткәрү өчен бирегә агыла. Бүгінгі күнде Татьяна Викторовна Сорокина жетекшілік еткен әлігі өзекте 4000-ден артық бала үстеме білім ала. Оларға 100-ден артық оқытушы білім бере. Түрлі халықларының байрамларын бірге өткеруде көркем традицияға иленді. Елғар яғы балаларға істеме білім беру үзәгінде бүгін халқыбызың милли бейрәмі Сабан туйы гірлі. Түрлі милет балалары мында бұ бейрәміні бік зарығып күтіп ала үшін ке бұшын дұсылық бейрәмі. Бүгінгі Сабан туында Елғар яғы балаларға істеме білім беру үзәгінің милли бүлегі оқытушылары актив қатнашаларының төп мақсаты өсіп келуші яш буында татар халқының традицияларына мәхәббәт тәрбиелеу, тілге, мәдәниетке қызықсынуына арттыру. Мен енді бір 10 жылдап ішлім мында балаларына фольклор, татар ғұрып-ғадәттеріне биірге, ойнарға үйретеміз. Алла берсе, мына шулай яштанып үйретсек, біздің татар тілі де бітмес, татар халқы да яшар. Инде халкыбызның сөйкле тукайыбыз калдырган шүрәлесенең шүрәлесе дә, суанасы да бүген бәйрәмдә балаларны шундый катнашачак һәм инде Аллага шөкер үзебезнең милли сәнгатебездәге шундый геройларны балалар да күңелләрендә салдырлар кеше чактан ук. Укытучылар балалар белән бергә җырлыйлар, бийләр, классик әсәрләрен сәхнәләштерәләр. Татар халкының милли гореф-гадәтләренең бәйрәмләрен дә күп үткәрәбез. Шуның берсе Сабан туй, Нәүрүз, кунаклашу бәйрәмнәрен бик үткәрәбез һәм шунда балалар бик теләп катнаша, бик теләп татарчага өйрәнәләр. Без шуңа бик канәгать һәм татар теленә өйрәтүебезгә без бик сөенәбез һәм киләчәктә дә җырлап яшәргә язсын. Оза шәһәренең Киров һәм Мәскәү районнары мәктәпләрендә белем алучы малайлар һәм кызлар Сабан туй мәйданында гөр килә. Кайберәүләр аркан тартыша, капчык белән сугыша, кашыкка йомырка салып йөгерәләр. Бер төркем халык шүлмәк ватучыга көч биреп тора. Кемдер үзенчәлекле көрәштә катнаша. Бөтен җирдә уен көлке һәм шаярулар. Исәнмесез?
Киров районын елға арияға өзәгенде бик күңілі, біз мұнда бик тіләп жүрейбіз. Мұнда бик еші мұнда. Мұнда бик бик яхшы, бик күңілі болады. Елға арияғы балаларға істәмә білім беру өзәгінде білім беру түбендегі юнәлішлер бойынша алып барыла: спорт техник, социаль педагогик, нәфис эстетик, экология һәм биология. Балалар ұйышмалары һәм бірлешмәләре дә гөрләп эшли. Быйыл үзәкнең эшли башлауына 60 ел. За это время вот все коллективы, которые вы здесь видите, все педагоги, то есть мы пытаемся сохранить все, что есть. У нас занимаются дети разных национальностей, у нас нет разделения, и дети с удовольствием изучают культуру другого народа. И вы заметили, что здесь не только русские татары, но и все вот народности, которые живут в Поволжье. Әйтерге керек, бирде төрле милләт балалары өстәмә белем ала. Үзбекстаннан килүче кызлар да үз фикерләрен җиткерергә ашыкты. Я приехал из Узбекистана, и у нас там сабантуй не было. А теперь я приехал сюда, и здесь очень весело стало. Татар теленә бәйле вазгыятьтә мәктәп укучылары шундый чараларны үрнәк итеп куя. Бары тик татар мохитен тудырып гына телне саклап була дип уйлыйлар. Татар теле дәресләре сәгатьләре кыскаруга карамастан, бездә барыбер татар телен өйрәнүчеләр бик күп. Хәтта шипшин рус балалары да татар телен үзләре теләп өйрәнәләр. Аларның әтиәләре дә татар телен өйрәнүгә өйрәнү яклы. Мне очень нравится, я люблю татарский язык. Мои братья и сестры изучают его, как и я, и мама, за что бы я учила его. Татар теле безнең анабыз теле, шуңа күрә ана теле безнең югалмасын дип әйтәсем килә инде. Бу бәйрәмнәр бик кирәк, чөнки бунда татар мәхәббәте, татарча җырлыю яңгырый. Чөнки һәр бер өйдә татарча, татар телен белү саклап калу бик әһәмиятле дип саныйм мин. Мәктәпләрдә татар телен укытуны ихтыярийгә калдыру хакында барган вазгыятьтә татарлар үз телен саклап калу өчен төрле чаралар үткәрәләр. Бу эш нәтиҗәле булсын. Роза Диатуллина, Татарлар, Казан. Кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Бу атнада татар халкы зур югалтулар кичерде. Атна башында күренекле журналист Наил Аланның йөрәге кисәк тибүдән туктады. Бүген исә татар шагыйре, әдип Әхмәт Саттар вафат дигән хәбәр килеп иреште. Туганнарының, якыннарының тирән кайгыларын уртаклашабыз. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез халкыбыз тормышына багышланган татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Екатеринбургның Йылдыз ансамбле иҗади сезонын төгәлләде. Без монда танышабыз, күп кешеләр белән, күп артистлар белән. Алар белән аралашып инде татар телен өйрәнәбез һәм өйрәтәбез дип әйтергә кирәк. Балтач районындагы Бақи Зәддиновның нәсел дәвамчылары. Әниләрнең бәйрәмендә безнең идә бер гадәт. Сәй табына әзерлибез, әти белән бергәләп. Тарихи кадр сәхифәсендә Исмагыйль Мөштәри. Яз узып, җәй башлануга иҗат коллективлары гадәттә ялга китә. Екатеринбургтагы Йылдыз татар башкорт ансамбле дә иҗади сезонны зур концерт белән төгәлләде. Һәм халык ансамбле булуын тагын бер кат раслады. Татар яшьләре бу коллективка бик теләп һәм яратып йөри. Үзешчән артистлар белән Уралдагы хәбәрчеләребез дә очрашып кайтты. Йылдыз татар башкорт ансамблен Уралдагына түгел, Казанда да бик яхшы беләләр. Ул Урал Сандугаш төбәгара конкурсы лауреаты буларак 2015 елда Татар моңы телевизион конкурсында да катнашты. Бүген монда 4 төркемдә 50-дән артык кеше шөгыльләнә. Алар арасында әле яңа гына килгәннәре дә, һәм ансамбльдә озак еллар иҗат итүчеләре дә бар. Менә мин шу Екатеринбургка килдем, менә 2-нче ел инде менә шушы коллективта йөрим. Шул хәтле ярата бирим, репетицияларны көтеп торам, үйрәнәм, ничек матур итеп, ничек итеп авызларны ашырга, ничек тын алырга. Без монда танышабыз, күп кешеләр белән, күп артистлар белән. Алар белән аралашып инде татар телен өйрәнәбез.
һәм өйрәтәбез дип әйтергә кирәк. Екатеринбургта татар яшьләре теләп йөргән иҗат коллективлары күп түгел. Ә Йолдыз ансамбленә эләгергә теләүчеләр саны байтак. Шунысы кызыклы, элегрәк балалар әти-әниләренә ярып килсә, хәзер киресенчә, кыз малайларыннан калышмаска тырышып, әниләре бии башлаган. Сначала начали танцевать у нас дети. Вот, а потом и мы. Коллектив белән 12 елдан артык Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтын тәмамлаган Зөлфия Хәмидуллина җитәкчелек итә. Аның сүзләренә караганда, ансамбльнең киләчәге өметле. Ләкин иҗади максатларны тормышка ашыру өчен әлегә дә баягы акча җитми. Ә ана теле мәсьәләсенә аларның караш аерым. К нам приходят дети и родители, которые хотят говорить на родном языке, не говорить, так принимать участие в танцах, но со временем все равно начинают петь, танцевать и, в принципе, говорить, можно сказать, ну, пусть на ломаном языке, но все равно уже понимают, о чем они поют. Концертларда әбиләре белән бергә аныклары да чыгыш ясый. Ансамбльгә йөрүчеләр арасында гаилә кырып җибәрүчеләр дә бар. Беренчеләрдән булып үрнәк күрсәтүчеләр Хәмидуллиннар үзләре. Зөлфияның әнисе Фәузия Альбитова өлкәннәр белән шөгыльләнә. Ә аның ире Илнар Хәмидуллин Урал төбәгендә танылган баянчы, Березовский шәһәрендә Курай татар ансамблен җитәкли. Зөлфияның һәр эшендә ышанычлы терәк. Кызлары Зәринә Урал сандугачы 2018 конкурсы лауреаты. Төрле вакыт була инде. Кызга да вакыт җитеп бетми. Аны үзебез белән йөртәбез гел. Я минем коллективта йөри, я аның коллективына, уже бөтен коллективларның җырларын яттан өйрәнеп бетте инде хәзер, аларның җырларын җырлый. Аллаға шөкер, үз телебезне өйрәнә, беләбез, аңлый. Йолдыз ансамбленең чыгышын һәр вакыт көтеп алалар һәм алкышларга күмәләр. Түзмин, дәртле җыр һәм биюләргә тамашачы да кушыла. Шунысын әйтү урынлы булыр, Екатеринбургның Йолдыз татар ансамбле үзенең 30 еллыгын зур яңа программа белән билгеләп үтәргә җыена. Инсаф Абдулла, Әлфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе. Татар халкының нигезен аның затлы гаиләләре тәшкил итә дисәк, дөрес булыр. Гомумән, һәр бала үз бәхете белән туа дип әйтергә яратабыз. Һәм аларның иша юын телибез. Безнең тапшыру андый күп балалы гаиләләрне күрсәтергә, тамашачыларга җиткерергә тырыша. Бүген без сезне Балтач районында гомер итүче танылган төбәк тарихын өйрәнүче мөгалим Бакый Шәймулла улы Зиятдиновның нәсел дәвамчылары белән очраштырырбыз. Зиятдиновлар гаиләсенә кергәндә инде көн кичкә ушкан иде. Балалар да, олылар да инде һәрберсе үз җайына яраткан шөгыленә күчкән. Без килүгә гаилә хуҗасының бер сүзе һәм алар кунак бүлмәсендә. Татар дөньясына яхшы таныш, Россия һәм Татарстан Республикасының атказанган укытучысы, Балтач районының Карадуган авылындагы Себер юлы тарихы музеен булдыручы, авыллар тарихына багышланган бик күп китаплар авторы Бакый Шәймулла улы Зыятдиновның нәсел дәвамчылары бу. Иң олысы Самат, 11-нче сыйныфны тәмамлый, экзаменнар бирәсе бар быел. Икенчесе Вахит, 10-нче сыйныфны тәмамлый. Шинчесе безнең Газиз, уртанчы улыбыз. Ул 8-нче сыйныфны тәмамлап килә. Нар Гөлсем, 4-нчесе безнең кыз инде бик көтеп алган. Ул 5-нче сыйныфны бетерде. Быел музыкальный школаны инде, музыка мәктәбен бетерде, бию классын, диплом алды. Аннары Фатих инде безнең иң кичкенәсе, ул 2-нче сыйныфны тәмамлады. Мәктәпнең ел укучысы дипломын алып кайтты. Сәләтле балалар безнең каршыда. Билгеле һәр вакыттагычә иң батыры кичкенәләре. Газиз Набиуллин әти белән бергәләп, әниләрнең бәйрәмендә безнең идә бер гадәт. Чәй табына әзерлибез әти белән бергәләп. Ашарып чәк-чәк, язгыз пешеп киләп алысак. Е, кайсына өлгерге, бигетле дұрышық. Булат белән Фирая Зиятдиновлар 5 бала үстерә. Әби тәрбиясе булу да мөһим диләр алар. Иң беренче без балаларның исемнәренә игътибар иттек. Саматны Булатка шатып куштык. Вахитны Бакый бабай табып бирде.
Газиз бизнин Бакый бабайнын туганы бар иде, Юрга шәһәрендә яши торган име. 100 яш туларга 6 айма калгач үлде ул, шуның исемен куштык та. Әти инде Бакый әти ул шул Газиз абыйга хат язды, ул бик сөенгән иде. Шул Газизнең исемен кушканга инде менә Газиз инде безнең Агылсымны без үзебез нишектер Булат белән икебез таптык. Мен бу балалы байлы булырбыз дип хыялланган идегезме? Алсы Булатның хыялы. Мен нишектер хыялланган идем. Кичкене вакытта абыйлар буласын, әниләр буласын тилеген идем. Үзем менә булгач, ике апай булгач. Ә менә авылда төпләнеп калуы аның әтисе мирасы. Ират малай теләй бит инде ул. Малай туганнан инде Без ойгашабыз диде инде ул, бакый инде бик куганды. Конечно, мен бүтүн жерде дә шулайдыр инде ул аның алсы. Кем буларсың икән улым дип сорыймыз инде кичкене вакытта инде мен сиңа. Мен әни тракторист булам диде Булат. Итәм ишеп тракторист бакча сукаларга әти бит ел сайын кишегә ялынып йөри. Үзем сукалыйм диде. Шулайтып ул үсә-үсә силхозга китте, агроном булып кайтты. Агроном булып эшләде. Не, шуннан соң инде хуҗа итеп куйдылар инде монда хәзер. Бәләкәйдән килгәндә мин авылны бик яраттым, яратам. Китү турында уйламадым. Хезмәт тәрбиясе кирәктер дип саныйм мин. Чөнки баланы тәрбияләгәндә әзер булып үсәргә тиеш дип саныйм. Үзегездә дә шулай тәрбияләдегез. Әйе, әтиең эшләтте кичкенәдән. Шәй башында мин шул үзебезнең бакчада эшлибез. Аннары бакчада эшләп ташлагач колхозга менәбез. Анда Башта кичкенә вакытта фермада эшлик, хәзер комбайнга күчтек инде. Иртәдән кичкә хәтле комбайнда эшлибез, тузанга батып, кичкә кайтабыз. Главный комбайнның ярдәмчесе булып эшлибез инде. Ул кушкан эшләрне эшлибез, комбайнны ремонтларга бушабыз. Эшләгән акчаны алгач нәрсә алачаксың? Акчага. Нәрсә алыр инде? Машина. Ихлас җавап. Дөрес алар хыялланырга һәм аны чынга ашырырга тиеш. Бу урында әбиләре дә булыша. Вакытча булып эшләгәч, ул үзе һәрвакыт ярдәмгә килә, аңлатып җибәрә, белмәгәндә булышып җибәрә. Китапларын укыйсың бәби? Нәрсә турында аларның китаплары? Аларның тарихы турында, үзебезнең гаиләбез турында. Мә авыл тарихын язып калдыру кирәк дип беләсең, ишенбез. Әйе. Нәрсә җиңә? Яш буын үзенең бабайлары турында белергә тиеш. Әйе, чын затлы нәсел дәвамчылары фикере бу, һәм ул шулай булар да. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Әгерҗе районы. 15-нче июнь көнне мөселман дөньясы Ураза гаетен билгеләп үтә. Бүген тарихи кадр сәхифәсендә без сезгә Мәскәүдә 1954 елның 2-нче июлендә үткән Ураза гаете турында хроник кадрлар күрсәтербез. Һәм ул вакытта Җәмих мәчете имамы булып торган Исмагыйль Мөштәри турында сөйләрбез. Казандагы Мәрҗәни мәчетенең имамы булган Мөштәри Исмагыйль Мингали улы 1888 елда Татарстан Республикасының хәзерге Чистай шәһәрендә туа. 1947 елга кадәр Нурлат районындагы Кизләү, хәзерге вакытта Корманай авылында имам булып тора. 1952-1954 елларда ул Казанның Мәрҗәни мәчете имамы вазифасын үти. Шуннан Мәскәүгә чакыртыла, һәм андагы Җәмих мәчетенең имамы булып куела. 2 июня 1954 года сюда собрались жители города Мусульмане на празднование Айдев Рамазана. Хөрмәтле кардәшләрем, С проповедью в Аас к прихожанам обратился хаджи имам Хатыб Исмаил ибни Минни Али. Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Аллаху Акбар! Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ул вакытта мәчеткә чит илдән килгән кунаклар еш килә башлый. 1956 елда Индонезия президенты Сукарта һәм Йеменнан килгән кунакларны кабул итә. Дәүләт тарафыннан куелган кешеләрнең мөселман җәмгыятенә мәчетнең эшенә кысылуы, өстәвенә мөштәригә һәм аның гаиләсенә торак урыны да бирелмәү аркасында
ул Мәскәүдән китергә теләк белдерә. Шуннан 1956 елда кире Казанга кайтып, яңадан Мәрҗәни мәчетендә имам булып тора. Мөштәри Исмагыль Мингали улы бик хөрмәтле кеше була. Аурупа һәм Себер мөселманнары диния нәзәрәтендә югары урыннар алып тора. Таиссыр, Перим һәм Ульян өлкәләренең баш казые була. Шайх Исмагыль Мөштәри 1962 елда бакыйлыкка күчә. Һәр күңелдә азмы байлык ята, тик син аны күрә белгене. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Кушыгыз.